Тридри. А. Тредре. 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 А. Тродре. Трудре. Тредре. О. Тродре. Трудре. Шәп. Достар, сәлем. Біз мұнда нәрсе шейбіз деп ғажапланмәгіз. Біз бүгін тапшыруымызны артикуляцион күнігілерден башларға болдық. Чөнки бүген бездә қонақта актриса Резида Фатсаляхова. Сәлем, дуслар. Так, егетләр, кызлар, утырыштык. Әйдәгез, Күнегүләр Резида әле апа. моның белән тәмамланмый, дәрес әле башланды гына. Резида апа, біз баядан бирле инде бұл күнігіні ясыйбыз. Аның файдасы нәрседә соң? О, инсафаның файдасы бик күп. Гомумән театр училищесында менә шушы күнегүләрне эшли безнең авызларыбыз арып бетә иде. Менә хәзердә әле без мин инде 12 ел эшлим, 12 ел шушы күнегүләрне эшләүне дәвам итәм. Спектакль алдыннан һәр көнне менә шушы күнегүләрне без эшләп, үзебезнең аппаратны җылытабыз. Һәм тавышны, һәм аппаратыбызны. Бу күнегүләр бик мөһим. Шулай ук вокал белән шөгыльләнүчеләргә дә, ягъни икегезгә дә, шулай ук телевидениедә да бу сезгә бик кирәк. Шуңа күрә мин биргән күнегүләрне унутмагыз, һәр даим эшләп торыгыз. Сез чыннан да бу күнегүне һәр көн ясыйсыз? Һәр көн, һәр көн. Спектакль булган көнне, билгеле мин өйдә утырганда тридри тродра дип утырмыйм инде. Спектаклем булганда, спектаклем алдыннан һәр бер кеше, мәсәлән, безнең спектакль 18:30-да башлана икән, 18:00-да инде режиссер ярдәмчесе безгә барыбызны да безнең чакыра шушы артикуляцион гимнастикага. Без барыбыз да чыгабыз, бер кеше алып баручы була һәм кабатлыйбыз. Башта аппаратыбызны җылтабыз. Әйдә җылтыйк башта сезнең белән дә. Үпкән кебек иреннәрне сузабыз, уңга сулга йөртәбез. Искә аска. Алма тешләгәнебез бар, һәр беребезнең дә алма тешләгән кебек. Уң яктан, сул яктан, уң яктан тавышы белән. Бу бик матур күренеш түгел, тик шулай да бу бик файдалы күренеш. Шулай ук иске иреннәр белән иске иреннәрне тешлибез. Аскы иреннәрне тешлибез. Шулай ук менә мин сезгә әйткән сузлыклар җыелмасы буенча аның бик күп күнегүләре. Мәсәлән, авырын биреп карыйм әле сезгә. Тиди киги вифики. Тиди киги вифики. Мин сезгә шулай ук сузыклар әйтеп барам, әйдәгез, кабатлап карагыз әле. И. Тиди киги вифики. А. ТДКГВФК. Монда күрәсезме? Монда сузыкларга да, тортыкларга да, у да бар, ф да бар. Монсы бик файдалы, һәм читен, һәм файдалы. Шулай ук бик күп инде аның иң мөһиме шөгыльләнгәндә муен катып калмаска тиеш, связкаларга артык көч килмәскә тиеш. Шуңа күрә шөгыльләнгәндә муенны һәр даим менә шулай зажимын яки ягъни менә шушы катканнарны ычкындырып йомшартып торырга кирәк. Чөнки монда зажим барлыкка килсә, связкаларга көч килә. Сез инде моны беләсез, шулай бит вокал белән шөгыльләнгәч. Резида апа, менә бу күнігіні 1-2 көн давамында арганчы эшләп, аннары ярты ел эшләмичә тавышыңны матургына саклап буламы? Юк, инсаф булмый. Моны һәр даим эшләп торырга кирәк. Менә нәкъ физик күнегүләр кебек үк. Мәсәлән, прессны да 1-2 көн пресс өстендә эшләмәсәң, ул инде йомшарып китә. Шулай бит, аннан соң авыр була эшләргә. Шуңа күрә көн саен регуляр рәвештә эшләп торырга кирәк. Аппарат катмасын өчен, аппарат артык киңәеп китмәсен өчен, аны һәр вакыт шулай тонуста тотырга кирәк. Чөнки сәхнәдә телләр бәйләнгән мизгелләр була, тамашачыга аңлашылып бетми сүзләр. Менә шундый хаталар булмасын өчен сәхнәдә һәр вакыт аппаратыңны җылытып торырга, регуляр рәвештә шөгыльләнеп торырга кирәк. Ә менә дикцияны яхшырту өчен сез тагын нинди киңәшләр бирер идегез? Тизәйткечләр әлбәттә. Ул инде шулай ук авыр күнегүләр, ләкин алар аның нәтиҗәсе бик зур. Сез менә үзегез нинди тизәйткечләр беләсез? Мич башында Икегез дә беләсезме? Шаянда йөрәттеләр мәллә? Юкмы? Абага турында инде иң җайлысы. Абагага бага-бага башым бәрдем баганага. Абагага бага-бага башым бәрдем баганага. Мин искә төштерсә Карамаладым икән ул карамалай. Баран бери, карамалай. Чана турында. Аннан соң бар тартар турында. Тартар дигән кош турында. Талга кунган бер тартар. Ул тартарны тал тартыр. Тартар тартыр тал паркы. Талга кунар бер тартар.
Ул тартарны тал тартыр. Тартар калкыр, тал тартыр, тал тартыр, тартар калкыр. Тизәк кешеләрдә иң мөһиме булай бер нәрсә уйламыйча гына ятлау түгел, ә аның мәгънәсен ятларга кирәк. Мәгънәсе буенча алып барсаң, ул истә кала, ул барып чыга. Монда барысы да аңлашыла. Талны беләсез бит инде, агач. Күз алдыгызга китерәсез, менә күз алдына китереп барырга кирәк. Талга кунган бер тартар. Талга тартар дигән кош килеп кунды. Ул тартарны тал тартыр. Аңлашылаймы? Тал тартыр. Тал тартар калкыр, тартар калкыр, тал тартыр. Бер читендәге юк. Сез үзегез бу һөнәргә ничек килдегез? Сезнең кебек вокал белән дә шөгыльләндем кичкенәдән. Музыка мәктәбенә йөрдем, фортепиано классы буенча музыка мәктәбен тәмамладым. Гел концертларда чыгыш ясый идек. Үзебезнең 5 кыздан торган вокаль ансамблебез бар иде. Ул ансамбль белән дә инде гел район дәрәҗәсендә, шәһәр күләмендә, республика күләмендә бәйрәмнәрдә чыгыш ясый идек. Бер заман музыка училищесына керергә булдым. Билгеле вокал буенча түгел, аның кадәр тавышым юк вокал буенча китергә. Хоровое дирижирование дигән бар сезнең, шулай бит? Мин дә уйладым, бәлки мин дирижер булырмын, атаклы дип инде. Шулай бер-ике атна бу фикер белән авырып йөргәннән соң мин терелдем. Бу фикерне кире кагып, мин училищега, музыка училищесына кермәскә булдым. Шуннан мин үзебезнең театр артисты, Татарстанның халык артисты Илгизар Хәсәнов белән таныштым. Ул мине Габдулла Тукай шигырьләре буенча конкурска, шигырь сөйләүчеләр конкурсына әзерләде. Шул конкурста район буенча беренче урынны алдым, шәһәргә чыгып, шулай итеп Илгизар абый әйтеп, бала, синдә нәрсәләр бар бит? Бәлки театр училищесына кереп карарсың. Менә шул вакытта мин Эврикам әйтәм, менә шуны эзләгәнмен икән мин. Чөнки мин үземнең 9нчы сыйныфтан соң китәсемне дә белә идем. Ниндидер иҗат юлы буенча да китәсемне белә идем. Ләкин менә нәкъ кайда укырга керүемне таба алмыйдым, белә алмыйдым, иҗат икәнен генә беләм. Музыка училищесы төшеп калды. Биюгә аның хәтле осталыгым юк. Менә уйлаган вакытта менә шулай миңа Аллаһ Тәгалә бер ничек дип әйтим, бер знак җибәрде. Ул мине Илгизар абый Хәсәнов белән таныштырды. Һәм менә шулай минем язмышым хәл ителеп, мин бер ай дигәндә тиз генә имтиханнарга әзерләнеп, мәсьәләләр, шигырьләр, прозадан үзекләр ятлап, Илгизар абый мине әзерләп, июль аенда мин училищега кереп, сентябрьдә инде мин первокурсник идем. 14 яшымда. Менә бит насыйп булган. 18 яшымда инде училищены тәмамлап, 18 яшьтән бирле менә Тинчурин театрында хезмәт куям. Менә сез зур текстларны озак өйрәнәсезме? Менә текстларны җиңел һәм тиз генә ятлый торган берәр ысуллар бармы? Һәр кешенең үз ысуллары бардыр инде. Минем дә андый ысулларым бар инде хәзер 12 ел эчендә. Андый ысуллар да барлыкка килде. Иң мөһиме, әйткәнемчә, мантык буенча бар, мәгънәсен аңлау. Булай гына текстны күрдем дә ятладым түгел, башта мәгънәсенә төшенергә кирәк. Автор моның белән нәрсә әйтмәкче булган икән. Шуңа төшенсәгез, мантык буенча барсагыз, ул тиз ятлана, җиңел ятлана. Инде бу инде прозага килгәндә, шигырьгә килгәндә шулай ук. Иң мөһиме нәрсә турында сүз баргандыгын аңларга һәм мин үзем шәхсән булай ятлыйм. Беренче юлын өйрәнәм башта, аннары икенче юлын өйрәнәм, беренче, икенче юлны тоташтырам. Аннан соң өченче юлны өйрәнәм, беренче, икенче, өченче юлны тоташтырам. Аннары дүртенче юлны өйрәнәм, беренче, икенче, өченче, дүртенче юлны тоташтырам. Шулай итеп, аннары бер куплет ятлана, аннан соң икенче куплетка күчәм. Икенче куплетның беренче юлын һәм менә шулай өсти барам да, шулай тулысынча бөтен шигырь ятлана. Безнең хәтта менә Гамлет спектакле барды бездә. Шигъри формада, ак шигырь белән язылган, Нәкый Сәнбәт тәрҗемәсендә. Артем, минем ирем, Гамлет ролендә иде, ул 40 бит текст ятлады. Шигырь, уйлап карагыз, 40 бит. Һәм бу бит кыска срок эчендә инде чыгыштырмача. Ул инде интегеп бетә иде. Дөресен генә әйткәндә, бик авыр чыгарды ул ролен, ләкин ул аның хәтеренә бик яхшы зарядка булды. Шуннан соң ул текстларында бик җайлы ятлый һәм артист буларак аңа миңа калса бик күп рольләр хәзер җиңел бирелә. Чөнки Гамлетта анда агрессияда, анда мәхәббәттә, анда күрә алмауда, анда нинди генә хисләр юк. Шушы менә хисләр җыелмасын. Мин сезгә тапшыру башында да ни өчен сузыкларны булай гына бирмәдем. Кайсын сорау белән бирдем, кайсын аптырау белән, кайсын шаккату белән, кайсын көлү белән. Ул шулай ук безнең аппаратыбызны, безнең ичке дөньябызны уятып җибәрә һәм спектакль барышында, яисә менә шушы тапшыру барышында инде сезгә эмоцияләргә бирелергә авыр булмый, шулай бит? Хәтта театр училищесында шундый күнегү бар.
бар иде. Дүрт пышмак һәм дүрт пышмакка төрле эмоциялар бирелә. Мәсәлән, мастер әйтә инде, остаз. Так, менә бу пышмак курку пышмагы, бу пышмак көлү пышмагы, бу пышмак анда елау пышмагы, монысы шаккату. Һәм мастер кулы белән кая күрсәтә, сез шуны күрсәтергә, уйнарга тиешсез. Исегездә калдымы? Әйдәгез, уйнап карыйбыз. Бу пышмак нәрсә булды безнең? Ул Өстәге пышмак Курку. курку, монысы көлү, монысы елау, монысы шаккату. шаккату. Әйдәгез, мин сезгә кул белән күрсәтәм, сез шул эмоцияләрне уйнап карагыз. Уйнау дип әйтү дөрес түгел безнең профессиядә. Яшәп карагыз шул эмоцияны. Evet. Синең курку да шаккату да бер үк кебек инсан. Так, уйлап кара, курыкканда безнең синең кайсы җирең нәрсә эшли менә? Син шуны отып калырга тырыш. Гомумән, актерларның иң төп эше ул наблюдение, күзәтү, кеше артыннан күзәтү, үзеңнең эмоцияларың артыннан күзәтү. Мин хәтта үземне шундай әйбердә тотканым бар. Ниндидер бер авыр, үземә авыр вакытта, яисә минем җылыйсым килгәндә, мин анализ ясыйм. Үземнең организмымда минем нинди үзгәрешләр, елыйсым килгәндә, минем кайсы җирем авыртамы, борчыламы, мин шуны исемдә калдырырга тырышам һәм спектакль вакытында мин шул хисләрне искә төшереп, шуны кулланам инструмент итеп. Шуны корал итеп кулланып, мин җыларга кирәк вакытта елыйм, көләргә кирәк вакытта көләм. Шуңа күрә сездә менә шул күзәтү бик әйбәт әйбер ул. Хәтта автобуста да теге әби менә кызык йөри, бу абый кызык карый, теге апа бер үзе белән. Мәсәлән, сөйләшеп бара була бит шундый кешеләр. Менә шуннан образлар туа. Шуларны җыясыз да, рюкзагыгызга салып куясыз да, аннары шул багажны кулланасыз. Күнү-күнү дәвам итәбезме? Тагын 2 пышмак калды, шуларны гына тикшереп карыйк. Теге пышмакта нәрсә безнең? шаккату. Елаумы анда безнең? Әйе, елау. Елагыз. Ярар. Бик күңелле нота, шуңа күрә елап булмый. Кайсы пышмак калды тагын? Юк, шаккатумы? Шаккату, әйе. Шаккату. Күңел шаккату дигән әйбәт ярар, бик күңелле хәбәр әйттеләр сезгә. Менә шундый күнегүләр, шушы күнегүләрне эшләп барсагыз, сезнең ничек дип әйтим, актер ул гомумән артист, журналист, җырчы, ул пластилин кебек булырга тиеш, шулай бит? Менә режиссерның нинди образ ясыйсы килә сездән, шуны пластилин кебек тиз генә бетәрли дә, менә сез әзер булырга тиешсез. Шуңа күрә һәр вакыт үз өстеңдә эшләп торсаң, аппаратың өстендә, тавышың өстендә, тирең өстендә, гәүдәң өстендә, һәр вакыт физик гәүдәң өстендә эшләп торсаң, син пластилин кебек буласың. Һәм режиссерга, һәм редакторга, мөхәррирләргә синең белән эшләү җайлы була. Сиңа көл дисәң, син көлә аласың, чөнки синең организмың әзер, синең аппаратың әзер. Шуңа күрә һәр вакыт шөгыльләнегез, китаплар укыгыз, һәм барысы да әйбәт булачак. Резида апа, студиябызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Сезнең киңәшләрегез безнең өчен бик файдалы булды. Үзегезгә бик зур рәхмәт, сезгә дә уңышлар балалар. Шаянны карагыз, бездән айырылмагыз. Рәхмәт. Так, тартарны эшләмәдек бит әле Әйдәгез, бассаңыз. Так, сулыш иң мөһиме. Сулыш турында сөйләшергә онытканбыз. Диафрагмага сулыйбыз. Шулай сез беләсез инде, вокал белән шөгыльләнүчеләр буларак, диафрагмага сулыш алдык. Талга кунар бер тартар. Талга кунар бер тартар.